Россияга кайткачан ничек иелеш алды? Ул бик кызык булды минем Россияга кайтты. Анда инде Америкада кешеләр елмаярга тырыша. Теге ул бит инде американский улыбка диләр ул теге. Бөтен кеше теге урамда барсаң да берәр кешегә күзенә теге карасаң, елмаярга тырышалар кешеләр, елмаеп куялар теге. Безнең илдә бит инде ул сәер, әгәр дә берәр кешегә урамда син елмайсаң, син булай торып күрсәтәр инде. Шулай итеп, без кайттык та инде Мәскәүгә, аэропортта басып торабыз, чиратта инде. Ә без бит инде күнеккән, теге елмаярга итәргә. Шуны мин чиратта басып торам да инде. Нәрсәләр турында уйлыйм инде үземнең уйларым. Шуннан соң бер, минем яшьтәрәк бер малай тора инде. Мин шуңа карадым да, ул да миңа карады. Мин шулай итеп елмаеп куйдым инде ага. Шуңа белсәң аның реакциясын теге. Ул миңа карады да, әллә теге шундый әллә нинди сәер караш белән карады да, теге булай торып күрсәтте миңа, теге баш янында итеп. Мин шуннан соң исемә төшердем, мин бит Америкада түгел. Менә минем кайфым булмаса, минем кайфым юк инде. Мин кешегә елмаярга да тырышмыйм, итәргә дә тырышмыйм. Әгәр дә бар икән кайфым бар, менә шулайрак. Белмим, яхшымы, начармы бу? Минем өчен бу яхшы дип тоелды, чөнки 200лектән яхшырак. Туган җанлылык, теге патриотизм, милли җанлылык, ул бик нитте мине. Татарча гыды бит инде. Яшәсен татарча. Ул миндә ул барыбер менә 1 ел торгач, миндә башланды. Анда Ленар хәзер, аннан соң кем соң ул? Аралашта инде без алар белән. Гомумән Америкада татарлар бар. Безнең теге беренче күргән, беренче аралашкан кешеләребез ул татарлар булды. Чөнки без Америкага килеп, теге аэропортка килеп төшкәч тә безне татарлар каршы алдылар. Чөнки без алар белән язышкан идек, без киләбез ни дип инде. Бик булыштылар безгә. Фатирлар табырга, эшсезләргә, теге аңлаттылар инде гомумән ничегрәк тормыш бара дип. Монда сезгә Россия түгел дип сразу теге килеп төшкәч тә әйттеләр. Туган җанлылык һәм милли җанлылык мине барыбер кире кайтарды. Чөнки ничек кенә акча ягы әйбәт булмасын, барыбер туган як, әнияти, туганнар, татар теле, Казан барыбер тарта үзенә. Монда кайткач, Җырлый беләсең инде син бит монда. Син инде кичкәнән җырлыйсың. Бала чактан, мәктәп елларыннан. Бала чактан мин бәйгеләрдә беләсең, дипломнар бар. Алар мен Бик күп инде бит. Һәм син шигырьләр сөйләсәң, сәнгатьле сөйләм синдә. Беләсеңме? Кемнәр моны тәрбияләде? Әти-әни иң беренче чиратта. Кемдер күрсәтергә тиеш бит инде. Иң беренче чиратта миңа калса, мин уйлыйм барыбер минем бала чактан кеше бит инде татарлар гомумән бала чакта шәһәрдә яшәсә дә, җәй көне әниләре авылга аталар бит инде каникул вакытында. Мин дә шулай ук Зәйр районында, Бигеш авылында үстем дияргә була. Чөнки мин теге шәһәрдә туып үссәм дә, үземне шәһәр малае димәсем, тулы шәһәр малае. Мин барыбер авыл миңа якын. Һәм минем дәваним белән дәватием, алар үзләре укытучы. Алар гомер буе укытучы булып эшләгән, икесенә бергә 90 ел аларның тәҗрибәсе, теге укыту тәҗрибәсе. Һәм дәваним минем яшь вакытында җырлаган. Ләкин ул җырлыйсы килгән аның, ул концертларда да катнашкан. Әниемнең әти-әнисе, әниемнең әнисе ул җырлаган, аның җырлыйсы килгән. Ләкин кияүгә чыгыпмысың инде дәватием ниткән инде. Бу теләкне кире каккан димсең инде. Һәм аның ничек дип әйтим, бәлки хыялы тормышка ашмаган инде. Һәм бәлки минем аша ул үзенең теләген тормышка ашырмакчы буладыр дип. Чөнки бәләкәй чакта мин хәтерлим, дәванем безгә җырлар җырлый иде. Шулай ук үзенең тормыш юлларын сөйли иде. Һәм шушы йогынты ясагандыр. Алай син Америкадан кайткач ныклап торып үзеңне күрсәтә башлаган кебек. Әйе. Чөнки Нәкъ Рамил Закиров буларак автор башкаручы бит инде, башкаручы гына әле. Автор башкаручы. Синең сүзләрен язасың. Сүзләрен язам. Килерен әлегә менә хәзер килерен яза гына башладым. Һәм алдагы вакытларда Алла бирсә язырмын дип уйлыйм. Инде җырлар, тулы җырлар. Америкадан кайткач барыбер ничектер тормышны үзеңә алып барырга кирәк икәнлеген аңладым соң. Мин чөнки анда бит инде булышырга тиенләр юк. Дусларың иң якын дуслар гына кала теге янәшәңдә. Шуңа күрә
тырышырга кирәк икәнлеген аңладым мин. Һәм эшләргә кирәк икәнлеген аңладым. Җырлаучылар күп, нык күп. Һәм шуннан аерылып үзеңнекен күрсәтте, ул бик зур көч таләп итә. Һәм талант минемчә. Ул миңа калса ничек кенә җырласаң да җырчылар күп әлбәттә. Ләкин бу эшне яратып башкарырга кирәк. Яратып башкарырга кирәк беренче чиратта. Һәм максатың синең ни булырга тиеш түгел. Менә мин җырлыйм да мине күп кеше беләчәк һәм мин теге йолдыз буласым килә дип дөрес түгел ул максат. Синең максатың булырга тиеш үз милләтеңә, менә шушы синең иҗатыңны тыңлаучы кешеләргә ниндидер хис алып килергә, ниндидер бәлки тойгылар, бәлки син аларның хисләрен ачырсың, бәлки син берәр кешегә булышырсың үзен табырга. Менә шундый нәрсәләр булырга тиеш барыбер кешенең уенда димсең инде. Ул вакытта синең эшең килеп чыгачак һәм ничек дип әйтим, үз максатыңа ирешәчәксең. Һәм менә миңа калса, минем иң зур хыялым ул безнең милләтебездә, менә безнең татар милләтендә Рамил Закиров исеме менә яңгырагач, кеше менә ничек дип әйтим, бары тик яхшы уйлар белән генә теге мин булмагач, бик күп еллардан соң бик яхшы уйлар белән генә искә алды. Һәм әйе, моның иҗаты бит бик матур дип инде искә. Шәхес булу инде. Әйе, шәхес булу. Шәхес булу. Нәрсә турында җырлыйсың? Нәрсә турында җырлыйм? Менә Америкада яшәгәндә иң беренче менә теге күк төсле күзләр дигән җырны ул инде без Америкада яшәгәндә әле ул монда Татарстанда популярлашып килә иде. Бу бик кызык иде, чөнки безгә мин бит инде интернетка гына, интернет челтәренә тыгып, нитеп теге кешеләргә таратып, бары тик нитеп инде тыңлагыз, менә безнең иҗат дип инде салган идем интернет челтәренә. Кайтуыма минем бөтен дусларым, бу монда синең җырыңны тыңлыйлар, ул машиналардан яңгырый итә дип инде мин бик шок каткан идем. Һәм гомумән инде мәхәббәт турында минем бәлки беренче мин гомумән теге иҗат кешеләр алар бик ни була, бик хисчән димсең инде. Халык җырларында бик яратам. Халык җырлый алам. Халык җырларында бик яратам. Әйе, музыкаль белем бар дип, менә хәзер мин икенче югары белемне алам нидә? Венера хатында укыйм мин. Әйе, менә быел бетерергә тиеш инде. Мәдәният һәм сәнгать университетында. Әйе, шунда алам. Һәм халык җырлары барыбер ничектер күңелгә үтеп керә димсең инде. Яңа проект өстендә эшлибез, әзрәк халыкчан җырларга. Әле шул без дидең. Айнур Шарап, Айнур Шарап белән. Син Америкада булдың. Америкада да бергә булдык, чөнки теге без бергә китеп, без бит инде иҗат кешеләре иҗатка сусый башладык, сатып алдык ниләр, төрле оборудование, колонкалар, компьютерлар һәм шунда иҗат итә башладык. Шуңа бит инде Америкада яшәгәндә безнең 2-3 җыр яздырып, аны интернетка салдык һәм аны монда инде тыңлый башладылар. Шуңа күрә мин кайтканда миңа әзрәк җиңелрәк иде. Теге дискотекаларда катнашырга, чөнки Әле катнашасыңмы хәзер дискотекалар? Хәзер катнашкалыйм, ләкин әлеге вакытта иҗат тукталып калды, чөнки теге әйткәнемчә бизнес булды җәй көне. Нәрсә бизнес булып чыкты? Ул мин ачкан идем җәй көне. Яшьләр темасы бик актуаль хәзер. Синең версияны, синең теманы карап алыйк әле. Минем тема ул мин ачкан идем суши бар. Бу общепит инде. Беренче тәҗрибә минем өчен. Мин үземне теге бизнесмен буларак сынап карамакчы идем. Ачып карадым мин суши бар. Димәк, башлангыч капитал бар идеме? Башлангыч капитал бар иде. Әзгенә. Ничәсен кирәк булды? Гомумән бөтенесен шутлаганда 300 мең китте. 300 мең. Бу инде теге җәй көне минем суши бар эшли иде. Әлбәттә һәм туйлар алып барайм мин. Һәм бөтен туйдан кергән акчаларны шул суши барга салып барайм мин. Әле алып барасызмы туйлар? Туйлар алып барам әйем. Һәм шулай итеп суши барны ачкач мин теге тырыштым инде бөтен җиргә рекламаны куярга, нитергә. Әле уйладым, бәләкәй шәһәрдә җиңелрәк булыр дип, шуңа күрә яршалда ачтым мин аны. Шалда ачтым, ләкин барыбер бәләкәй шәһәрдә ачарга кирәк түгел икәнлеген аңладым. Чөнки анда беренчедән конкуренция бик зур. Менә кая карама бөтен җирдә суши бар. Ансын ярар, ансын. Син бераз кирделәрме, кеше йөрдеме? Кеше йөрде. Менә нишләптер
Беренче айларны мин хәтта теге нольга чыгайым, минуска да түгел. Чөнки мин уйлаган идем, беренче 3 ай гадәттә минуска эшләр кешеләр дип теге, барыбер акчасын кертәләр, нитәләр дип инде. Юк, мин нольга эшләдем беренче айларны, ләкин нишләптер язмагандыр инде. Менә шул теге мин бер бина нитәем инде, теге арендага алган имәе. Шул бина өстендә яшәүче апаң бик усал булып чыкты. Жалобалар язып, нитеп, анда миңа нитеп, килеп, анда тикшерә башладылар. Ләкин теге особо теге нарушениялар минем юк. Эшләтеп алдым. Майдан бирле, менә майдан августка кадәр, май, апрель, май, июнь, июль, август. 4 ай. 4 ай эшләдем. Ләкин бердә теге биткәненә нитмим, күңелем төшми. Башка сферага Тәҗрибәм бар беренчедән, чөнки минем тукталып. Официально ашыкмы? ИП ачып, нитеп, бүтән налогларны түләп, чөнки мин барыбер мин шундый кеше, мин теге алдарга, ялганнарга, нитергә яратмыйм. Мин беләм, мин теге тормышым буенча аңладым, мин әгәр дә алдасам, ялганасам яки бер теге бер нәрсә эшлисем килсә, ул барыбер килеп чыга миңа. Барыбер килеп чыга, һәм шуның өчен мин аның белән нитмим. Теге алдамыйм, нитмим, барыбер теге бүтәнәй бер дөрес булырга тиеш, бүтәнәй налог булса налогны түлә, барыбер мин беренче түгел, мин соңгы түгел. Ничә кеше эшләткән? Минем 2 эшчем бар янында. Берсе теге шул пешекче инде, икенчесе администратор.